Гадәттә, кемдер үзе тапкан бердән бер баласын тәрбияләүне дә зур эшкә санаганда, икенчеләре чит кеше ташлап киткәннәрне дә куйнына сыендыра. Соңгы елларда Татарстанда гына да 7 балалар йорты ябылды. Уллыкка, кызлыкка алу хәзер бик актуаль. Бу нәрсә, замана шаукымымы, әллә инде киресенчә кырыслана барган җәмгыятьтә кемнәрнеңдер күңелләрен ишкәрәме? Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, бүген без гаиләгә алынган балалар хакында сөйләшергә телибез. Сезне сәламләүебезгә без чиксез шатбыз. Бу дөньяда һәрбер баланың тулы гаиләдә үсергә, бәхетле булырга хакы бар. Әмма бәхетле язмыш җилләре һәрбер кешегә дә бер тигез исми. Бүгенге көндә илебездә тулы ятимнәрдән тыш әти-әниле булып та, ата-ана назыннан мәхрүм калган балалар саны бехисап. Бу нарасыйлар өметләрен өзмиләр. Мине дә кайчанда булса әти-әни килеп алачак, мин дә кайчанда булса әти-әниле булырмын дигән өметтә янып яшиләр алар. Гадәттә гаиләгә 1-2 яшькә кадәр булган сабыйларны алалар. Әмма үсмерләрне әти-әниле итү бик авыр дип белгечләр. Бүген без сезгә тәкъдим итәсе сюжетыбызда исә киресенчә Ризаевлар гаиләсе берне генә түгел, 4 үсмерне әти-әниле бәхетле иткән. Сюжетны карыйбыз. Руслан хайваннар ярата, сыер савырга, кош-кортларны карарга булыша, сам белән шөгыльләнә. Илһам Кара күзле бедре чәчле бу малай тотынган эшен ахырга кадәр җиткерми туктамый, бик пөхтә. Рамазан кызыксынучан егет, бар нәрсәне сүтеп җыярга ярата. Зөлфия Рамазанның сеңлесе, музыкага гашыйк, әнисенең уң кулы үй эшләрендә булыша, шәфкать туташы булырга хыяллана. Моннан 3-4 ел элек әлеге сабыйлар төрле балалар йортларында тәрбияләнгән. Илһам сукбайлыкта йөреп урамда көн күрә. Авызына бер кабым ризык капмаган көннәре дә була. Рамазан хакында мөгъҗиза белән генә үлемнән калган дияргә мөмкин. Балалар йортында аны башка малайлар үз итми. Фокус күрсәтәбез дип аңа ут төртәләр. Бу малай фокус-мокус күрсәтте. Ни анага сипте миңа асетон. Битен янды. Сабый чактан ук бу балалар өлкәннәр хыянәтен, тормыш кырыслыгын татый. Ләкин көннәрнең берендә алар яшәгән учреждениеләргә мәрхәмәтле ир белән хатын килә. Иң беренче булып Ризаевлар йорты бусагасын Руслан атлап керә. Беренче кергәндә эттән куркып киттем. Монда эт бар иде. Диңгеземне. Аннан соң кердем, монда ашадык, аялдым инде беренче. Көн үтте дә мине обратно алып киттеләр. Психологлар сорадылар. Каласыңмы диделәр. Мен әйттем, ярар дидем. Калам, мен анда шады дидем. Мен калдым. Соңра гаиләгә Илһам килеп кушыла. Ризаевлар аны Русланга иптәш булыр дип алып кайталар. Таныштык та, бергә уйнадык. Шунда бергә солдатлар белән бергә, уенчыклар белән шунда уйнадык. Урамга да җирдә козларны да саклап җирдек бергә. Ике ир баланы бәхетле иткән Ризаевлар үз күңеленә тынгылык тапмый. Алар янында берәр кызчык та булса иде дип уйлый әни кеше. Шулай итеп гаиләгә Зөлфия килә. Тик үзе генә түгел, абыйсы Рамазан белән туганнарны аермыйлар. Әни әйткәне, әйе, менә монда кер дип, мин кердем дә, миңа бик ошады менә монда. Күрдем инде монда, чәчәкләрне күрдем, залны күрдем, менә әнинең бүлмәне күрдем, телевизорларны ошады миңа монда. Барысында шаттык. Әтем бит беренче көннән үк сразу әти-әни диделәр алар. Без инде хайраларны бөтенләй үз иттек. Мин ипи тотлап карганым әтем, бөтен балаларыбыз да, иптәшем дә, үзем дә үз иттек без аларны. Без үзебезнең балалар кебек. Киң күңелле бу кеше балаларның әтисе Азат Ризаев. Әниләре без килгәндә эштә иде. Үзләренең дә 2 кызлары бар. Алар Казанга чыгып киткәч, ир белән хатынга 40 кадәр йортта күңелсез булып кала. Әнә шул чагында Азат белән Риме катгый карарга килә. Хәзер бу адымнар өчен үкенмиләр. Башта бөтенләй кыен булды инде ул. Менә үзебез генә беләбез, аларга бер сүз әйткән юк ул турыда. Минем әти, мәрхүм әти, әни белән 8 бала үстерделәр. Без 8 бала, 4 ир малай, 4 хатын кыз. Biz de bir katışık bulup istek. Türlü ziyanlıklarını ettik. Ben arada künekken kişi. Şuna göre bularga da künektim. Hazır min eytesim kile alar kalyaga bastılar. Bik yaxşı kişiler, ol seni yarata turgan kişi. Meni әти яратты.
Иң беренче. Үз балаларын гына түгел, ятимнәрне дә бәхетле итә алган менә шушындый мәрхәмәтле гаилә һәм мондый мисаллар безнең Татарстанда аз түгел. Ни өчен кирәксең кемдер ташлап киткән сабыйларны үз гаиләсенә, үз куенына сыендыру? Гомумән, һәр кеше дә мондый изгелекне эшли аламы? Үз улыңны, үз кызыңны яраткан кебек үк башкаларны да яратырга мөмкинме? Һәм гаиләгә килгән, чит гаиләгә килгән ятим бала үзен ничек хис итә? Гомумән, бу өлкәдә сораулар бихисап. Бүгенге тапшыруыбызда без аларның кайберләренә генә булса да сезнең белән бергәләшеп, кунаклар белән бергәләп җаваплар эзләргә тырышырбыз. Һәм сүзебезне һәр вакыттагыча яшьләрдән башлыйбыз. Роза, сүз сезгә. Дуслар, сезнеңчә, уллыкка яисә кызлыкка алынган балаларны үз балаларны яраткан кебек яратып буламы? Ничек уйлыйсыз? Әлбәттә яраталар. Яратмасалар, 4 баланы алып кайтмаган булырлар иде. Әлбәттә, балаларны алганда ук әти-әни төрле хисләр кичерәдер, ләкин бер нәрсә аермачык билгеле. Алар балага ышаналар. Минем балаларга әйтәсем килә, ул әти-әнинең ышанычын алар менә акларга тиеш. Ә мәхәббәт тора киләдер дип уйлыйм. Тора килгән мәхәббәт бигрәк тә көчлесе була бит. Әлбәттә, алган балаларны үз балаң кебек яратып булмыйдыр дип уйлыйм. Мин сюжетны карагачтан анда Русланның күз яшьләренә игътибар иттем. Әгәр алар яратмасалар, ата-аналары, Руслан шул хәтле бәхетле булыр иде микән? Аның күз яшьләре барлыкка килер иде микән дип уйлыйм. Русланның күз яшьләре килә, бәлки ул андый мәрхәмәтлек күрмәгәндер интернатта. Анда бит бөтен кеше дә, балага бик якын булып алмый, ә монда килеп керән бөтен кеше кайнар ала. Ул пролаганда шуңа күз яшьләре килгәндер. Мәхәббәт дип әйтмим инде. Мәхәббәт тә булмаска мөмкин. Балаларны яратып була. Миңа калса, аларның әле үзләренең балаларына карата мәхәббәтләре сүрелеп бетмәгән. Инде шул мәхәббәтне яңадан башка yerдән алган балаларга бирерләр дип уйлыйм. Гаиләгә ятимнәрне сыендыру, аларны уллыкка, кызлыкка алу, дөресен әйткәндә, бездә соклану хисләре тудыра. Кайберәүләр шикләнеп караучылар да бар. Аңлашыла, әгәр дә синең үзеңнең бер балаңда булмаса, яисә син аны таба алмасаң, мондый гаиләләрнең балалар йортына барып, үзләренә ул яисә кыз алып кайтуы ничектер бер гадәти күренеш шикелле. Сюжетыбыздагы геройларыбыз кебек, Ризаевлар шикелле, үзләренең 2 кызлары була торып та, тагын 4 баланы сыендыру, монысы ничектер чынлап та кемгәдер бәлки сәер тоелыр. Безнең редакциягә бик күп хатлар килә. Менә шундый хатларның берсе әлеге тапшыруга әзерләнгәндә килгән. Шуңа күрә мин аны укып, кунакларга шул сорауны да бирәсем килә. Бала алып тәрбияләгән кешеләрне мактыйлар. Алар бит үзендә яшәү мөмкинлеге булмаганга алалар. Нигә авыл җирендә генә алаларсың? Хәерче булганга алалар дип җавап бирә ул. Югарыда, районда эшләүче түрәләр нигә алмыйларсың? Казанда яшәүчеләрдә бер генә бала таба, күбесенең балалары да юк, ә шулай да ятимнәрне алмыйлар бит. Чөнки аларның байлыгы күп. Нигә интексен ул? Менә шушындый хат һәм хөрмәтле кунаклар, сораубызны, тапшыруыбызны, әңгәмәне менә шуннан башлап җибәрик әле. Чынлап та еш кына ишетергә туры килә. Гаиләгә алган баланы алган очракта акча өчен алган алар аны дигән сүзләрендә күңел кимсенә, балаларны алучылар мөгаен күбрәк кимсенә торгандыр бу очракта. Чынлап та нигә кирәк үз балалары була торып та тагын ятимнәрне сыендыру? Менә бүген безнең студиябездә бар шулай ук Ризаевлар шикелле 4 баланы гаиләгә сыендырган ханым. Минем балаларым үсеп җитте дә, менә мигә тып-тын ий калды. Мигә күңелсез булды. Мин кирәкмәгән кебек булдым инде. Шуңа күрә мин балаларны алдым. Менә әйтәләр, акча өчен алалар дип. Бала бит ул уенчык түгел, аны сервант эшенә куеп, атнага бер мәртәбә генә тузан сыртып булмый. Аны развивать итәргә кирәк. Аларның отставание, шул ук балалар кебек, алар кебек балалардан отставание бик зур бара. Зөһрә ханым, әмма сезнең үзегезгә акча өчен алалар инде аны дип әйткән сүзне ишеткәндә нәрсә ачу киләме? Нинди хис кичерәсез? Мин жәллим андый кешене. Аңламый ул кеше. Аны үзенең дә түрдә акча гына тора.
Алайда статистика буенча, мәсәлән, безнең илебездә һәр 4нче пар баланы уллыкка үзенә файда китерү максатыннан ала. Бу статистика. Менә шундый экспертлар фикере инде. Үй шартларын яхшыртыр өчен инде, банкта кредит алыр өчен. Менә андый кешеләргә баланы бирмәү өчен, тәрбиягә бирмәү өчен нишләргә кирәк? Әлеге ниятләре изге булмаган кешеләрне ничек ачыкларга, ничек Әлбәттә, уйлыйсыз? тәртипсез гаиләләр бар. Чынлап та балаларны алалар, шул балалар акчасына эчеп, Без бит кеше арасында яшибез. Бездә күршеләр дә бар. Безнең бит балалар бакчага да йөри, бала бакчасына, мәктәпкә дә йөри. Анда бит күрәләр, нинди балалар. Земфира, менә сез инде безнең Яңа гасыр каналында күптәннән эшлисез шушы ятим балаларны әти-әниле итү өчен тырышасыз бит. Менә сез үзегез ничек уйлыйсыз? Әти-әниләр ни өчен ала бу балалар? Абыйда да хаклык бар, ләкин чынлыкта менә мин төшергән гаиләләрдә чынлап та менә ул алган балаларга шул хәтлек җылылык аны ясап булмый бит. Аны бит теге менә телевидение килеп төшергән өчен генә ул җылылыкны аны күрсәтеп булмый. Ул бары күренә. Мин уйлыйм, инде яратып була дип, беренчедән менә теге башта әле сөйләшкән сорауга, баланы яратып була дип һәм яратмасалар алмыйлар чынлыкта әйткәндә. Менә акча өчен дип әйткән кешеләргә, чынлап та алар башка төрле кешеләр, менә Зөһрә ханым әйткәнчә. Земфира, бер сорау бирәм әле. Менә чынлап та сезнең сюжетларыгызны караганда, сез ул балаларны шул кадәр матур итеп тасвирлыйсыз. Сез аларны шул кадәр алыгыз инде шушы баланы дип чын күңелдән сюжетларда мактап әти-әниләргә тәкъдим итәсез бит. Үзегезнең менә шул балаларны күргәннән соң, әллә үземә алыйм микән шушысын дигән уйлар тумыймы? Минем андый уй туды, инде менә иң беренче 6нчы елдан төшәбез бит инде чыгабыз эфирга. Иң беренче менә 12 бала төшердек беренче көнне. Ничек килеп чыккандыр, мен хәдә башыма сыймый. Менә без 4-5 баланы гына төшереп өлгерәбез. Менә 12сен бергә алып кайтасы килде. Шунда әйткәндә, чөнки анда килеп керәсең, алар һәммәсе кичкенә, менә беренче балалар йортында, ул ятимнәр йортында. Алар һәммәсе матур, һәммәсе әйбәт, аларның һәммәсен алып кайтып, менә алып кайтасы килә. Ләкин шул хакта җаваплылык чынлап та. Менә мин алып кайтыйм әле, мин бит шулай дип кенә ярамый. Шуның өчен без дә эшли үзәк, мин белмим, менә әйттегез сез, эчкече гаиләләр, тәртипсез гаиләләр дип. Әлбәттә андыйлар бар, ләкин безнең Татарстанда андый мисаллар юк дип беләм. Чөнки безнең үзәк эшли, анда эшли психологлар, анда эшли тәҗрибәле белгечләр, алар һәр гаилә белән аерым-аерым эшлиләр. Әлбәттә бездә менә безнең Татарстан гаиләләре, минем белүемчә инде, энә күзеннән үтә. Анда минемчә мөмкин дә түгел андый эчкече гаиләгә бала бирәләр дип мин уйламыйм. Балаларны ничек алу хакында без әле хәзер соңрак сөйләшербез. Менә минем тагын бер сорау бирәсем килә. Балалар йортыннан бүген бездә психолог катнаша, үз күзе белән шундагы балаларны күрүче кеше бит. Менә бигрәк тә бездә Татарстанда актуаль булды инде ул бит. Менә 7 балалар йорты ябылды дип әйтеп үттем тапшыру башында. Бик күп балалар йорты ябылды. Менә гаилә елында үз гаиләсенә ятимнәрне алучылар тагын да күбрәк булды. Менә бу нәрсә иде икән? Балалар йортында инде 10 елдан артык эшлим. Һәм 10 ел дәверендә ел сайын бик күп балалар безнең гаиләле булалар. Әйтмәс идем, гаилә елында гына бөтен балаларны гаиләгә алдылар дип. Гаилә елы буларак ул вакытта может телевидениелар күбрәк эшләгәндер, телевизордан күбрәк күрсәткәннәрдер. Күрсәтми калган гаиләләрдә бик күп итенә. Безнең көн сайын 2-3 пар бала карарга, бала белән танышырга киләләр. Баланы бирмәгән очраклары бармы? Баланы бирмәгән очраклар, кайбер әти-әниләр үзләре баш тарталар балалардан. Без бу баланы ничектер үзебезгә кабул итә алмыйбыз дип. Мин үзем дә психолог буларак әйтәм. Сез баштан уйлагыз. Менә бала, сезнең күз алдыгызда бала. Сез бу бала белән гомер итәргә тиеш кеше. Сезгә калган гомерегезне сез шушы балага багышларга җыендыгыз. Уйлагыз, ныклап уйлагыз. Сез курчак алмыйсыз. Менә бу балаларны гаиләгә алган очракта башта бик күп документлар җыярга туры килә. Менә без юристка мөрәҗәгать итик әле. Роза ханым, әйтегез әле, ниндирәк документлар кирәк һәм закон ягыннан ничек каралган бу мәсьәлә? Әйе, балаларны һәр кеше үзенең менә чын йөрәге белән теләгән кеше бала ала. Ләкин баланы алыр алдыннан һәр бер кеше үзенең социаль яктан эшләгәнен, материаль яктан һәм гаиләсенең тулы булуы бик мәҗбүри. Документларга килгәндә инде мин аңлата алам, нинди документлар кирәк. Мәсәлән, торган урыны булырга тиеш. Иң беренче торак урыны, баланы каядыр алып килеп, ул баланы алып кайтып тәрбияләргә тиеш. Шулай бит инде. Бу иң төп нигез инде. Материаль ягы әти-әнинең эшләгән булырга тиешләр һәм яшьләренә дә карыйлар биргән вакытта. Чөнки ата-инә бит инде улы яшьтә булганда, алар бала кичкенә икән, аны бит үстерер өчен ата-инәнең сәламәтлеге дә булырга тиеш, аның эш урыны да булырга тиеш, материаль яклан ул обеспеченный булырга тиеш. Зөлфия ханым, менә бит сез дә үз балагызны гына түгел, сез туганыгызның баласын да тәрбиялисез. Проблемаларны ничек хәл итәсез үзегез?
Мин үзем күп балалы гаиләдә үстем. Без өчәү идек әти-әнидә. Шуңа күрә менә минем өйдә әзрәк тынлык урнашса, миңа ничектер уңайсыз булып китә. Мин яратам өйдә шау-шу булуын, балалар йөгереп башыңа менсә дә, менә мин аны ничектер ул мине нервымны чыгармый, миңа рәхәт менә шул. Шулай да менә үзегезнең балагызны тәрбияләү һәм туганыгызның баласын тәрбияләү арасында аерма бармы? Менә характерлары, башка сыйфатлары аңлашыла, ләкин ниндидер менә авырлык сизәсезме? Үз ике балаң менә ничектер әрләшеп китсәләр дә, бер-берсе белән уртак тел таба алмасалар да, аңа бүтәнчәрәк карыйсың. Ә инде менә үз балаң белән менә минем инемнең кызы, алар кайвакыт сүзгә киләләр дә, йөрәккә кадала. Барыбер ничектер авыррак итәсең, авыррак аласың йөрәгеңә. Бу очракта сез кемне күбрәк ачулыйсыз? Менә ул очракта күбрәк үз балаңны ачуланасың. Чөнки менә Динар, олы кыз Динар инде инемнең кызы, үземнең малаем Кәрим, мин Динарга игътибарны күбрәк арттырасым килә, чөнки кимсенеп яшәмәсен. Ә сез курыкмыйсызмы? Үз баласын күбрәк ярата дигән фикер белән килмәсен. Ә сез бу очракта киресенчә курыкмыйсызмы? Менә сезнең үзегез тапкан бала ниндидер теге балага карата күңелендә дошманлык хисе саклар дип. Курыкмыйм. Курыкмыйм, мин аны тигезләп кенә бүлә беләм. Менә алганда алар арасында мөнәсәбәт нинди? Балаларыгыз арасында мөнәсәбәт төрлечә була инде. Менә үз гаиләңдә ике туган балаң шикелле, алар нәкъ шулай ук. Мин инде күптән онытып та бетердем. Динар безнең инемнең баласы икән дип. Үз балам икән. Менә бу туганнар мәсьәләсен дәвам итик әле. Зөһрә ханым, менә сезнең гаиләдә үзегезнең дә балаларыгыз бар бит. Сез ничек уйлыйсыз? Менә гаиләгә алган балалар белән сезнең үзегезнең балаларыгыз арасында чын туганнарча хис урнаша алырмы, юкмы? Урнашты инде. Ничек урнаштыра алдыгыз? Берсе-берсен яраталар. Бергә инде алар бөтенесе бергә эшлиләр. Бүлмибез без. Менә бу минеке түгел, алар бөтенесе минеке. Менә мәхәббәт ул менә шунда ук булмый, менә күрдең дә баланы ярата башладың. Юк, ул менә килә бара килә ул. Алар бит как индикатор шунда ук сизәләр. Яраталармы аларны, яратмыйлармы аларны. Менә элек алгандагына Ваня киләдер иде. 20 мәртәбә көненә сорый ди. Ты меня любишь? Син мине яратасыңмы дип. Мин әйтәдерим, яратам дип. Менә хәзер ул килә, ул хәзер әзрәк килә. Көн сайын килми, әзрәк кенә килә. Ты меня любишь? Не люблю дисәм, карый да, любишь ди. Димәк, балада ниндидер ышаныш бар. Аларны алдалап булмый. Балаларга ничек тәрбия бирергә һәм инде гаиләгә, уллыкка, кызлыкка алынган сабыйларны ничек тәрбияләргә, ничек аларны үз итәргә? Гомумән без кайбер сорауларга үзебезнең кунаклар белән, күбрәк хатын-кызлар белән аралашып, кайбер сорауларга җавапларын таптык. Ә хәзер өстәл янына күп балалы әтине Илназ Миңвәлиевне чакырабыз. Рәхмәт Илназ. Илназ, исәнмесез? Бүгенге тапшыруыбызда күрүебезгә без сезне бик шат. Менә сез һәр вакытта да сәхнәгә чыгуга тамашачылар арасында халык теге пышылдаша башлый бит. Бу бит инде теге яшь әти, теге күп балалы әти дип әйтә башлар бит. Бер уйлаганда чынлап та, нигә кирәк булды сезгә шундый яшь килеш 3 балалы әти булу? Бала, яшьтән туган бала, менә мин үзем әйтәм, яшьтән әти булу бик зур кеше булып тора. Бик зур бәхет, чөнки Олғайға барған сайынғына әти болу ауыр деп ойлаймын. Менә мен 17 яшьтә беренче бала туды. 17 яшьтә әти болу ол зур көч керек аның өчен. Ниндидер бер зур эш булып тора ул үзеңә. Ул бала бит булган түгел, әти, әни булып тору да зур эш. 17 яшьтә сез үзегезне инде әтимен дип шундый җавапны тыя ала идегезме? Тыя ала идек, чөнки балалар алар үз вакыты белән туа диләр, үз вакыты белән үсә диләр. Ул сүзгә дә мин бик ышанам. Менә тапшыруыбызның геройлары, Ризаевлар гаиләсе сездә нинди хисләр уятты? Яхшы хисләр уятты, чөнки балаларны алу ул бик зур эш. Теге акчага ала диләр, булай диләр, ничек кенә алса да, уларны курыкмыйча ала. Аны бит баланы ул бит инде бар менә мин үзем күргәнем бар. Башка шәһәрләрдә күрәбез. Акча дип алалар да, алар аны акча дип алсалар да, тора бара аларга ияләшәләр. Алар менә шушыны бала дип күрә башлыйлар. Бар менә бай гаиләдә дә үскән балалар, алар әти-әнисен күрмиләр менә. Аларга әти-әни бармы? Әниләрен күрсәләр дә әтиләрен күрмәмешкә салыша башлыйлар. Андыйлар да бар. Шуңа күрә баланы
кабул итеп алу, мейли үзенең балам монда аерма жоқ. Илнас, Баланың үзеннән тора просто. Сез үзегез менә безнең сюжетыбыз геройлары кебек менә Зөһрә ханым кебек гаиләгә ятимнәрне дә сыендыра алыр идегезме? Алар безнең генадан килә. Бабаларыбыздан, әбиләребездән. Менә минем әтиләр 12 бала булганнар. Алар 12 бала. Шуннан менә без бик күп кешебез. Менә җыелса гаиләдә без 150 кеше җыелган можем. Менә әтинең туганнары белән барыбызда. Бездә әни жактыдыр, әти каты булды. Без менә шуңа күрә әйбәт үскәнбез. Дөрес белеп, әтине әти дип әйтә беләбез, әнине әни дип әйтә беләбез, туганнарны барлый беләбез. Кайткач эшне эшли беләбез. Әти өйрәтте эшләргә, әни кеше белән аралашырга. Менә шуңа күрә улай бер булырга тиеш. Шуңа күрә безнең гаиләдә дә мин теге гел эштә концертларда булгач өйдә торган юк. Балаларны күбрәк өйдә тормыш иптәшем Динарга кала инде. Мин кайтып киткәндә генә кара баласында бит инде әзрәк. Мин үзем кырык кешерәк инде яшермим, кыры үскәч, кырырга әзрәк ярата да белергә кирәк баланы. Иркәлә дә белергә кирәк, сүгә дә белергә кирәк. Гел иркәләп торсаң, бала шуңа иркәләргә кирип китә, гел асылны бетә, шуңа күрә алай ярамый. Мин андый белән канәгать түгел алай бергә. Демәк, сезнең балалар кырыс әти буларак белә, сез курыкмыйсызмы соң ничектер балаларда Мин сезгә күпме кырыс карата булсам да, балалар бәрі мине күбрәк яраталар. Чөнки балага кырыс булсаң да, кырыс булганда да яхшы ягы белән кырыс булырга кирәк. Кырыс булып бетә теге баланы чыгарып, уранда бастырып тору түгел. Сүгә белергә дә, теге эшләтә белеп, сүгә белеп, әзерләтә белеп, балалар бит инде бездән күреп үсәләр бәребез. Сезнең балаларыгыз үзара дусмы? Дус, алар уйнарга да гел бергә, менә гел бергә, аерганыбыз юк бер кайчанда. Но әйтәләр бит инде кичкенә бала шустрый була дип. Ул ягы да бар, чөнки кичкенә балага күбрәк внимание бирәсең инде. Күбрәк бирергә тырышасың да, но ул әйбер тоже кирәкми дип уйлыйсың аннары. Чөнки тегеләрне каршы чыга башлыйлар, сугыша башлыйлар. Менә бер әйтәсең икән, бөтенесенә бер җолай кирәк. 12 бала 12сендә бастырып әйтер икән. Илназ, менә шул кадәр балаларны ничек тәрбияләү хакында сез төптән тирәннән менә психологлар шикелле белеп сөйлисез, әйбит. 3нче бала сезнең гаиләдә соңгы баламы, әллә 4нчесе булачакмы? 5нче бала. Соңгы бала дип әйтәсем килмәй. Әле бит әле дөнья, әле без бит әле яшьләр. Ничә яшьсезгә? Миңа 30 яшь тулды былтыр майда, Аллага шөкер 30 яшьтә менә 3 бала атасы булу минем өчен бик зур бәхет. Әйдәгез кул чабып алыйк әле. Әле сезнең алда 30 яшьтәгенә сезнең гаиләгездә әле чынлап та 10 балада булыр дип уйлыйсыз. 10 балада булыр, но курыкмасыннар менә яшьләр, баласы булмаган кешеләр куркалар бит инде. Баланы алсаң, байлыгын талап чыгып китер дә, кеше баласын ашатырсаң, андай белән куркырга кирәк. Илназ, менә үзегез үк безнең бүгенге темага әйләнеп кайттыгыз. Сез ничек уйлыйсыз? Менә ятим балаларны үзенә, гаиләсенә һәрбер ир белән хатын да сыендыра аламы? Әллә ул ниндидер менә шундый бер үзенчәлекле кешеләрме? Әгәр дә ир белән хатын сыендыра алмасалар, алар аны бармаслар иде аларга. Чөнки хатын кыз теләмәсә, ират бара алмый. Ират теләмәсә, хатын кыз бара алмый. Алар бит инде бармыйлар да теләмәсәләр. Ә менә баланы кире алганнан соң, күпмедер үзеңдә тотканнан соң кире балалар йортына кайтаруга мөнәсәбәтегез ничегрәк? Бала бит монда вообще виноват түгел, бер уйласаң. Бала бит инде ул туган, аны бит инде шушы тудырган кеше аның өчен җавап бирергә тиеш. Кире алган икән бала ошамый икән, илтеп бирү дөрес түгел минемчә. Аны илтеп бирергә тиеш түгел. Бала бит рәнҗеп кала. Икенче кешегә бармаска да может. Без һәрбер бездә әти-әниләр балаларыбыз хакында хыялланабыз. Менә үскәч кемдер табиб булуын тели, кемдер җырчы булуын тели. Сез үзегезнең балаларыгызның кем булуын телисез? Мин бер нәрсә теләмим бага. Аларны белеп булмый. Аларга әйтеп булмый. Менә мин үзем тракторист буласы кеше. Менә шуннан үзегез тәнкыйтьләгез инде. Менә әтием дә, әнием дә мин бер кашын уялып әйткәнем юк. Мин аны горурланып әйтәм. Мин гади гаиләдән чыктым. Рәхәтләнеп авылдан чыккан бала мин менә горурланып сөйли торган кеше мин. Менә мин үзем пешекчегә укыдым. Спортны бетереп чыктым. Җырчы булдым, аңа карамый бит. Ул бит кешенең күңелендә бар, менә күңел. Менә мин кичкедән җырларга тырыштым, кичкедән җырладым. Бәрәң ишекләгәндә җырлыйдырым, ашаганда да җырлыйдырым. Менә җырлыйсым килдек, мин үземнең нигә омтылдым, тырыштым. Мин бүгенге көндә рәхәт. Илназ, без сезгә бардык уңышлар гына телибез. Үзегезнең балаларыгызны тигезлектә, бәхетле тормышта үстерергә язсын, сәламәтлек белән үстерергә язсын. Һәр кешенең күңелендә яхшылык һәм начарлык үткәне һәм киләчәге бар. Баланың күңеле яхшылык белән тулсын һәм киләчәге бәхетле булсын өчен аңа безнең өлкәннәрнең һәм әти-әниләрнең ярдәме кирәк. Шул ук вакытта балаларны уллыкка, кызлыкка алган өлкәннәргә, гаиләләргә
дәүләт ярдәме кирәкле, тиешле дәрәҗәдә булса да комачауламас иде. Ләкин бусы инде бөтенләй башка тема. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез үзегезне һәм иң мөһиме ятим балаларны бәхетле итәсегез килә икән, тәвәккәлләгез. Ә без сездән һәрвакыттагыча хатлар көтеп калабыз.